Hürmetli milleteşler, hoңғы 2 ел исендә безнең халкыбызның рухи үсешендә хиделерлек, янлелек кисерелә. Матур саралар үткәрелә, мәдәният буенча, әдәбият, телевизия өлкәһендә, ана бигрәк тә телевизиянең артабанғы үсешен яньләндерүгә бәйле сараларның инде күбәюе һәм уларның бай йөкмәткеле булып үтүе куандыра. Шулай ук республикабызда ошо саралар арасында матбугатка язылу да тагы да яньлерәк булса безгә һәйбәтрәк булыр иде. Менә быелгы башкорт теле елында райондар арасында вакытлы матбугатка язылу буенча һөҗүмтәләр яһалды һәм ошо һөҗүмтәләрне урындарды мин һезгә игълан иткем килә. Менә ошо конвертта еңүчеләр язылган был райондар буенча башкорт басмаларына иң күп язылу номинациясында еңүчеләр: беренче урын Өфе районы, икенче урын Калтасы районы, өченче урын Гафури районы. Башка район һәм калаларның да ошо еңүчеләргә тиңләшүен теләйм. Инде менә ошо башкорт теле елындагы яньлелек һәр вакытта дәвам итсен. Бөтәгезгә лә уңышлар.